күнебез, язгы яңа елыбыз. Яңа елда туры булсын, нурлы булсын елыбыз. Төрки халыкларының бу бәйрәме Татарстанда инде күптәннән зурлап уздырыла. Аны карарга хәтта чит илдә яшәүче милләттәшләребез дә кайта. Менә бүген Нәүрүз бәйрәм булгач, балаларымны, онукларымны китердем. Безнең бит төп максатыбыз Нәүрүзне татар халкына, Татарстан җиренә кайтару иде. Һәм шуннан да менә инде бәйрәм башланыр алдыннан ук биредә 3000-нән артык кеше инде килүе теркәлгән иде. Бу беренче тапкыр. Азербайҗаннар Нәүрүз мәйданын шаулата. Алар бу бәйрәмгә бер ай алдан әзерләнә башлый. Азербайҗан славит своими дарами. Азербайҗан муллылыгы белән дан тота, шуңа күрә без чит җирләрдә яшәсәк тә Нәүрүз бәйрәмен зурлап үткәрәбез. У нас есть особенные персонажи. Бәйрәмдә риваятләрдәге төрле геройлар да катнаша. Алар яз кызы Бәхәрне көтәләр. Аның белән яңа елда килә. Ахдиш бихаб Нәүрүз бәйрәм. Ахдиш бихаб Нәйрүз бәйрәм. Дагыстаннан Сабина Ададаева милли ризыклар белән таныштыра. Ишлегенә ит салынган җәймә чудо, Дагыстан пилмәннәре күрсе, бу пилмәннәрне махсус бүгәбез, үргән кебек була ди Сабина. Ләкин безне кыз япкан яулык кызыксындырды. Это черный платок. Бу безнең милли билге. Кара яулыкның кияүдә булган хатын-кызлар беркәнә. Аның рәсемнәрен кулдан ясыйлар. Яулык зур була, чөнки хатын-кызны тулысынча диярлек капларга тиеш. Специально ясалган девзере беренче белән Загир май белән. Таҗикларда Нәүрүз пылаусыз узмый. Бәйрәм ризыгын пешерер өчен Азамҗан Саломов сәгать иртәнге 5-тән аяк өстендә. Алар вәкиллеге пылау фестивалендә катнаша. Монда 30 килограмм, 30 килограмм беренче 350-400 кешегә җитәр бу. Зур бәйрәмгә төрек диаспорасы да әзерләнгән. Алар кунакларны пәһләвә белән сыйлый. В каждом городе у нас очень много. Төркиянең һәр шәһәрендә үзенчәлекле бәйрәм ризыгын әзерлиләр. Кайсыри шәһәрендә махсус мантый, Хатайда исә Аданы кебаб. Казанда уздырылган Нәүрүз бәйрәмендә беренче тапкыр итектән хоккей уйналды. Татар эстрадасы артистлары командасы җиңү яулап, бүләккә тәкә алды. Нәүрүз гүзәле һәм батыры сайланды. Казакстан кызы Карина Кабдулина Нәүрүз кызы исемен алды. Ә Мөхәммәд Нусалханов 50 кешене кул көрәшендә җиңеп Нәүрүз батыры булды. Шараны һәркем күрә алды. Социаль челтәрләрдә турыдан-туры трансляция оештырылган иде. Динә Хисамдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.